Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделя Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйдә гомум шәһәр өмәсе узды. Зәйлеләр яратып өлгергән фонтаннар эшли башлады. Уйнагыз гармуннар фестивале бер төркем гармунчыларны үзенә җыйды. Яз җиткәч, һәркем район территориясендә чисталык тәртип урнаштыру эшенә кушыла. Бердәм эшләгәндә генә шимбә өмәләре өчен хезмәт бәйрәменә әверелә. Зәйдә гомум шәһәр өмәсе быел 29 апрель көнне оештырылды. Уешма предприятие идарә хезмәткәрләре барсы да бердәм кушылып зәйне җыештыруда катнаша. Иртәнге сәгать 9 тулганчы зәйлеләр тырмасы берке күтәреп Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркына ашыга. Совет һәм башкарма комитет хезмәткәрләре паркны яфрак чүп-чардан арындыра. Бүген шәһәрдә һәм районда субботник үтә. Әйтергә кирәк инде, зәй халкы актив катнаша. Бик әйбәт настроениялар кешеләрнең, көннәр әйбәт, шуңа күрә әйбәт эшләрбез дип уйлыйбыз инде бүген. Авыл хуҗалыгы идарәсе хезмәткәрләре дә бик теләп шимбә өмәсендә катнашты. Здесь мусор-то какого нету, только листву убираем, а так жители чисты, не мусорят, мусорки везде стоят. Пришлось себе отложить свои планы, прийти на субботник городской, так как это все для нас, для жителей, для красоты нашего города. Һава шартлары да уңай торды бу көнне, зәйлеләрнең кәефләре күтәренке. Эштән берәү дә авырыксынмый. Берәүләр көздән калган яфракларны тырмалый, икенчеләре чүпне җыеп машинага төйи. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесендә хезмәт куючылар да тырышып эшләде бу көнне. Это традиция еще моего детства. Каждый из нас должен сделать мир чище. Вот мы сегодня этим и занимаемся. Район күләмендә узган өмәдә 5000-нан артык кеше катнашты. Шул исәптән авыл җирлекләрендә дә чистарту эшләре оештырылды. Шимбә өмәсен дәвам итеп, зәйлеләр агропарк каршындагы территориягә агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы дип исемләнгән республика акциясе бөек җиңүнең 78 еллыгы уңаеннан оештырылды. Әлеге игелекле эштә район җитәкчелеге дә бик теләп катнашты. Приятно видеть, когда эти деревья вырастают, и уже понимать, что ты их посадил, что внес какой-то вклад в то, чтобы наш город был, наш район был еще зеленее. Потому что действительно это очень хорошая акция, посадка деревьев, которая вот ежегодно проводится. Күркәм эшне олысы кешесе күңел биреп башкарды. Әлеге территориягә 100 төп миләш агачлары утыртылды. Зәйдә юл хәрәкәте иминлеге хакында сөйләштеләр. Комиссия утырышы Эмиль Галеев җитәкчелегендә узды. Сүз юл транспорт һәлакәтләрен киметү буенча чараларны көчәйтү турында барды. Комиссия утырышында юллардагы иминлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Соңгы 4 ай нәтиҗәләре буенча Зәй районы юлларында 129 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 3 кешенең гомере өзелә, 9 кеше яралана. Бу хакта үз чыгышында ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамиль Гарифуллин хәбәр итте. За 4 месяца совершено у нас 2 наезда пешеходов, в которых 1 человек погиб и 1 пострадал. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года количество ДТП уменьшилось на 1 факт, количество раненых уменьшилось на 2 человека. Аның фикеренчә, аварияләр килеп чыгуда юлларның техник торышы да зур роль уйный. Урам юл челтәренең төзексезлеге белән бәйле 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 1 кеше яраланган. Утырышта шулай ук юллар торышы өчен җаваплы хезмәтләрнең чыгышлары тыңланды. Масса күләм мәгълүмат чараларында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы темасын яктырту турында сүз барды. Комиссия рәисе исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләрне игътибарга алып, тиешле хезмәтләргә хәбәр итәргә кирәклеген әйтте. Еще раз повторюсь, нахождение у водоема, сейчас идет нерест, значит, нахождение в лесу автомобилей запрещено. Поэтому, если видите, доводите информацию до меня, до Рената Миратовича, Рамиля Ахматовича. Значит, у нас будет и административная комиссия работать, и сегодня мы с отделом МВД Казанского муниципального района проговорили. Утырышка нәтиҗә ясап, мәгариф оешмалары җитәкчеләренә, авыл җирлекләре башлыкларына бу уңайдан эшне көчәйтергә, профилактик чараларны арттырырга дигән таләп куелды.
Harbiy xizmatga chaqыру барган көннәрдә ел сайын Зейдә армиягә чакырылучылар көне үткәрелә. Әлеге чара булачак солдатларда армия хезмәтенә карата уңай караш булдыру, яшүсмерләрне патриотик рухта тәрбияләү максатын куя. Быел харби хезмәткә китүчеләр белән безнең төшерү төркеме дә аралашып кайтты. Зей политехник колледжында армияга чакырылучы көне бара. Быелгы язгы чакырылышта уку йортын тәмамлаучы 10 егет армия сафларына китәчәк. Биредә егетләрне армияга әзерләү буенча җитди эш алып барыла. Михаил Давыдов әлегә студент, тиздән аңа да солдат итекләре кияргә туры киләчәк. Харби хезмәттән курыкмыйм, бу безнең бурыч ди ул. На мой взгляд, чтобы быть готовым к армии, нужно заниматься спортом, хорошо учиться и главное не бояться этого. Армиягә китәсе егетләргә район хәрби комиссары Айрат Галимҗанов, башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев та изге теләкләрен җиткерде. В этом году Заинского муниципального района пойдут служить 50 призывников. И мы уверены, что каждый парень, он с гордостью будет служить и нести гордое понимание, гордое знамя Заинского муниципального района. Армия сафларына китешек бер төркем егетләр сәхнәгә чакырылып хөрмәтләнде. Истәлекле бүләкләр тапшырылды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зейлеләр яратып өлгергән фонтаннар янәдән эшли башлады. Алар энергетик мәдәният сарае каршында һәм Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә урнашкан. Фонтан ачылу чарасыннан безнең репортаж. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә урнашкан фонтан 1 майда янәдән эшли башлады. Төрле төстәге утлар һәм талгын музыка астында чыгып утыручы фонтанны шәһәр халкы үз итеп өлгергән иде инде. Ачылыш чарасына шактый зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары җыелган. АБМ проекты музыкантлары халыкка үзләренең матур чыгышларын бүләк итә. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә халык рәхәтләнеп ял итә. Энергетик мәдәният йорты каршындагы фонтаннар да үз эшен башлады. Ел сайын фонтаннар сезоны ачылу чарасы йөзләгән зәйлеләрне үзенә җыя. Love Story Extreme Show чыгышлары исә бәйрәм кунакларын таң калдырды. Бу кичтә халык рәхәтләнеп ял итте, биеде, иҗат коллективларына кушылып җырлады. Яз һәм хезмәт бәйрәме Зейдә салют белән тәмамланды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Ел сайын 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме Зейдә Уйнагыз гармоннар фестивале белән билгеләп үтелә. Гармон моңын үз иткән шәһәрдәшләребез быел да Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркына җыелды. Гармончылар бәйгесе хакында тулырак киләсе видео язмада. 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме Зейдә 20-нче тапкыр Уйнагыз гармоннар фестивале белән билгеләп үтелә. 2016 елдан башлап фестиваль якташыбыз атказанган мәдәният хезмәткәре Хатвир Җиһаншин истәлегенә уздырыла. Боянчылар тарафыннан халык көйләре, үзләре иҗат иткән көйләрне такмаклар уйналды. Гармончыларның һәрберсе үзенчә сайрата музыка коралын. Тальян, аккордеон, баян, гармонда уйнау осталыкларын күрсәттеләр. Зей шәһәреннән килгән Әнәс Илдарханов ел сайын үз чыгышлары белән зәйлеләргә бәйрәм рухы бүләк итә. Мин үстем Нижнекамск районында и бәләкәй чактан уже уйный башладым, где-то 6 яшьтә уйный башладым. Бабайларның, абыйларның, әтиләрнең бүтәнсен гармонист булдылар, гармоннарыбыз бар иде безнең. Армияларда хезмәт итеп, гармоннар белән киттем, гармоннар белән кайттык. Безелек бит 69 елны хезмәткә киттем. 71-дә кайттым. 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин тәбрикли. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хатвир Җиһаншин истәлегенә узучы фестивальнең әһәмиятле булуын ассызыклый. Хатвир Габдулхакович внес огромный вклад в развитие культуры в Заинском муниципальном районе, который более 40 лет отдал любимой профессии. Пожелаем нашим участникам
новых музыкальных идей, новых творческих успехов. Исегезгә төшерәбез Хатфир Җиһаншин районда гына түгел, Татарстан буенча танылган Умырзая вокаль ансамбле, Зәй дулкыннары гармунчылар ансамбле, Нур фольклор ансамбле белән җитәкчелек итте. Фестивальдә баянчының кызы, оныгы һәм бер туганы да катнашты. Без бик дулкынланып шушы бәйрәмгә килдек. Зур горурлык белән килдек. Зәй халкына, Зәйнең руководствосына, администрациясына бик зур рәхмәтлебез шушындый матур бәйрәм үткәргәне өчен әти исеме белән. Зәйдә шушылай күп талантлар бар икән, алар үсәләр, алар баянны, гармунны ташламыйлар. Әти моңа бик шат дип уйлыйм, җаны бик шат дип. Сәхнәдән гармун моңа агылганда мәйданда район мәдәният йортлары әзерләгән күргәзмәләр эшләде. Табигый материалдан кәрҗиннәр, чигелгән сөлгеләр, көнкүреш әйберләре, музыка кораллары белән һәркемгә танышырга мөмкин булды. Бүгенге күргәзмәбездә сез шушы оешмаларның эшләрен күрәсез. Кемдер шигү шигә, кемдер бәйләү бәйли, калфаклар шигәләр. Менә Карман авыл клубында менә шушындый курчаклар тегәләр. Фестивальгә нәтиҗә ясалып җиңүчеләр дә билгеләнде. Кыскасы, зәйлеләр алга табада тырышып эшләргә дәрт һәм дәрман алды бәйрәмдә. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.